Başka okutuşlarga boş. Aynen, soң инде бүлгәли башлыйлар. Менә бер радио тыңлаучыбыз булай дип язган. Исәнмесез, Булгар радиосы иртәнге шәйләр. Менә мин үзем укыганда башлангыч класс укытучысы бер, аннан 5тән 11гә кадәр класс җитәкчесе бер генә булды. Ә безнең балаларыбызга класс җитәкчеләре еш үзгәреп торырга туры килә. Класс җитәкчесе генә түгел, гомумән ел саен укытучылар алмаша. Бу бала өчен бик авыр, чөнки бала ияләнеп кенә бетә бер кешегә, кабат икенчесе килә. Мәктәпнең бай булуында хикмәт түгел, ә көчле белем, гыйлем, тәрбия алырлык мәктәп булсын ул минемчә. Мәктәптәге мөхит, атмосфера уңай тәэсир калдырсын балага. Барыгызны да бәйрәм белән Әтнәдән Сәрбиназ дигән. Тагын кайбер әтәниләр нәрсәдән курка? Нәрсә? Менә яшь укытучы була бит инде. Аның теге Тәҗрибәсе юк яшь дип. тәҗрибәсе юк диптән куркмыйлар. Декрет ялына китәчәк тә балалар ничәтер икән дип баш. Аны уйлап тормыйлардыр инде. Аннары бит шул ягы бар. Теге әйтем бар бит безнең татарда. Буласының нәрсәсеннән билгеле икәнне барыбыз да беләйме? Монда укытучыга гына йөкләп, җитәкчегә генә йөкләп калдырып булмый. Баланың үзенең аңында булса, укырга теләге булса, һәм шунда әллә нәрсә булса, укый инде ул.